татар яшьләре. Диккәтә лайык хәзерге көн татарның яшьләре. Аңламак, белмәк, тәрәккый, мәгърифәт, хикмәт белән. Әйләнеп һәм нурланып тормакта һәрдән башлары. Мондый күренеш сөенешеннән инде мин алдан беләм. Болар безгә кирәк, диңгез тибе гослары. Осте буемсыз, бладбаштан китер, янхыр ябар. Жирга рахмат күк төшер. Yaşların izgi kasları, şalap atkan su bulur, tau başları, tau asları. Kük bulup kükrer havada, hır yaşav davlaşları, yaltırar izgi kreşinin xenjeri, almasları. Yirmesin bəğri ızık, millet giyip, kaşsız yızık, bəzanın bik zur fəhirli, şın brilliant kaşları.